Bizni bir narsa da qanoatlantirmaydi. Юлиус Фычик урамындагы 72-нче йортта яшәүчеләрнең берилешенең торак милкчеләре ширкәтенә дәгъвалары зур. Bir narsa sorasang, bir narsa yo'q. Даже менә слесарьны чакыралар, димме? Ул яңадан акча ала кешеләрдән эшләгән өчен. Biz инде туйдык. Менә ВАЗ кичә Безнең управляющий компания ТСЖ бик, әйтәмез, плохо управляет. Ничего не делает, все какие-то завышенные бигзурные платежи. Бу йорт 9 катлы, 10 подъездлы, 320 фатир, 650 милекче исәпләнә. 2017 елдан йорт белән Фучик 72 торак милекчеләре ширкәте идарә иткән. Әмма кайберәүләр аларның эшеннән канәгать түгел. Башка правильный дом идарәче оешмасына күчү теләген белдергән булганнар. 3 төрле су таша узганнар инде. Нәтиҗәдә соңгысы йортны ТСЖ хезмәтеннән азат итеп, идарәче оешма кулына күчерергә дигән карар чыгара. Арбитражный суд Республики Татарстан. Татарстанның арбитраж суда йортны идарәче оешма карамагына күчерергә каршы булды. Самардагы апелляция инстанциясе исә безне хаклы дип табып, правильный дом идарәче оешмасының лицензияләр реестрына бу йортны да кертергә кушты. Согласно устава мы существуем. Бүтән документларыбыз бар. Устав буенча безнең ТСЖ гамәлдә. Коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүчеләр беркетмәләр законсыз дип берничә тапкыр бәхәсләшеп карады. Әмма без бүген дә эшлибез. 18 октябрь көнне тагын җыелыш җыйдык. Анда идарә әгъзалары составы һәм яңа рәис сайланды. Кворум бар иде. Моны йортта яшәүчеләрнең берилеше раслый. Мы довольны ТСЖ 72, да. У нас в Газбале и везде порядок был. Ишек алдыда бүтән җир тәртиптә иде. Бу чыгыш ясаучылар түләмәүчеләр генә. Түләмәүче дигәннән кайберләрнең бурычлары 300 мең сумга җитте диләр ТСЖда. Идарәче оешманы алыштыруның сәбәбен шуңардан күрәләр дә. Әмма белгечләр әйтүенчә, идарә ысулы алышынганнан әҗәтләр сызып ташланмый. Высшим органом управления в доме. Торак кодексы буенча күп фатирлы йортта иң югары идарә итү органы милекчеләрнең гомуми җыены. Билгеле бер шартларда оештырылган җыен гына законлы санала. Идарәчене үзләре сайлый, теләсә кайчан үзгәртә алалар. Әмма барыбер җаваплылык милекче өстендә. Әгәр дә коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүче берәү яңа оешма килеп әҗәтләр югалыр дип уйлый икән, юкка өметләнмәсен. Нәтиҗәдә хәзер Татарстанның дәүләт торак инспекциясенә яңадан 2 җыелыштан беркетмә һәм бюллетеннар җибәрелгән. Берсе ТСЖ яклылардан, икенчесе идарәче оешма яклылардан. Инспекция белгечләре хәзер документларны тикшерә. Кайсыларында имзалар чын. В наш адрес также поступил протокол. Хәзер тикшерү бара, бюллетеннарны чагыштырабыз. Документларның яки имзаларның ялган булуы ачыкланса, алар полициягә тапшырылачак. Бюллетеннар саналмаячак. Кворум булмаган очракта лицензия бирелмәй. Нәтиҗәдә кайсыларның беркетмәсе законлы төзелгән шул идарә итәчәк. Тикшерү гыйнвар айы буе дәвам итәчәк. Дәүләт торак инспекциясендә белдерүләренчә, моңа күбрәк вакытта китергә мөмкин. Җыелыш беркетмәсен законсыз төзгән очракта җинаять җаваплылыгы каралган. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.